Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел-бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел-бәян кебекләре башка, мөгаен, юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Һәр җан иясе үлемне татыячак. Бер юлы Газраил галәйһиссәлам Сөләйман галәйһиссәлам янына килгән. Күпмедер вакыттан соң ул Сөләйман галәйһиссәлам янында торган кешегә текәлеп карап тора башлаган. Теге кеше аның күз карашын сизеп, Сөләйман галәйһиссәламнән: "Бу кем?" дип сораган. Пәйгамбәр: "Бу Газраил", дип җавап биргән. Бу кеше, мөгаен, ул минем җанымны алырга телидер. Җилгә мине Һиндстанга илтеп куярга әмер ит, дип әйткән. Сөләйман галәйһиәссәлам аның үтенечен башкарганнан соң, Газраилдән нигә бу кешегә шулай карап торганын сорый. Ул, миңа бу кешенең җанын Һиндстанда вакытта алырга кушылган иде. Әмма аны синең янында күреп гаҗәпләндем. Шуңа текәлеп карап тордым, дип җавап биргән. Рухел Бәян китабыннан. Нәсихәт. Кеше кайда гына булмасын, үлем аңа киләчәк. Коръәндә болай дип язылган: Һәр җан иясе үлемне татыячак. Әл-Әнбия. Пәйгамбәрләр сүрәсе. 35 нче аять. Үлемне кичектереп тә, якынайтып та булмый. Мәсәлән, аятьләрнең берсендә болай диелгән. Вакытлары җиткәч, аны бер генә сәгатькә дә артка да, алга да күчерә алмаслар. Ән-Нәхл. Бал кортлары сүрәсе. 61 нче аять. Үлем яшәүнең азагы түгел, киресенчә, бу дөнья тормышыннан мәңгелек ахирәт тормышына күчү. Ягъни без мәңгегә анда калачак чын ватаныбызга кайтабыз. Әмма шуны онытырга ярамый. Гомернең бер минуты 1000 ел җир астында яшәүгә караганда зур бәхет булып тора.